Мислим районында 485 эшмәкәрлек субъекты бар. Биредә айрыша кышчылык тармагы зур үсеш алган. 66 крестьян фермер хуҗалыгы эшли, шуларның 54-е гаилә фермасы. 8-нче татар авыллары эшмәкәрләре җыены делегатлары Мислим районындагы агромастер заводы белән танышты. Җитәкчесе Илгиз Исламов. Берләшмә авыл хуҗалыгы техникасы җитештерү буенча Россиядә лидерлар рәтендә. Мен шу жылда туып үскән, 54 яшь миңа, 52 ел шушында булдым. Гомерем шушы сельхозтехника территориясында үтеп алган, хатысы 2 ел армиядан башка. Бу элекке сельхозтехника базасы, моның яртысын сатып алдык та, шушында төзедек агромастер дигән завод. Безнең бу көндә 1000 гектар җир бар. Бу 4 элекке колхозлар Мислим районы буенча таралган. Кайда 1000, кайда 2000, кайда 3000 гектар. Безнең бар фермерский хозяйство, бөтенесе безнең бу көндә бездә эшли 250-гә якын кеше. Средняя зарплата где-то агромастерна кадыйб әйтәм инде мен 41-42, авыл хуҗалыгыныкы 31-35-кә якын. Заводта Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев 1961 елда эшләтеп җибәргән фрезер станогы да бар. Әле һаман да сафта. Запас частьләр әзерләүче станоклар, лазер җайланмалары, биредә җыела торган авыл хуҗалыгы техникасы, светодиодлы лампалар кунакларны бар да кызыксындырды. Россия төбәкләреннән җыелган татар эшмәкәрләре Мислимдәге аграр көллият эшчәнлеге белән дә танышты. Биредә яшь кадрларны әзерләү югары дәрәҗәдә куелган. Бу соңгы төзелгән техникумларның иң соңгы менә совет заманы беткәндә төзелгән техникумларның шунда иң соңгысы инде, иң современный дип әйтегәйме. Мислим районы инде ул аграр район. Монда основной безнең зур нефтяник компаниялар ниләр юк. Шуңа күрә без авыл хуҗалыгында безнең төпне сөт савырга, гомбалаш, рапс, зерно үстерү бу безнең основной ниләр. Соңгы ел эчендә генә миллиард ярымлык техника, 3 ел эчендә миллиард ярымлык техника кайтты районга. Без инде 38-нче урыннан 13-нче урынга күтәрелдек. Бу бөтенесе дә современный технологиялар, яңалыклар кертү, техника кайту, балаларны укыту, менә алар белән һәр бергә производственный практикаларда шунда үтү, аларны кызыксындыру, булар барса да инде үзенең результатын бирделәр. Яңа төрле укыту, бу только училище гына түгел, учебно-производственный комплекс дибез. 9-нчы, 10-нчы, 11-нче класста укыган балалар мәктәптән соң килеп монда ниндидер укулар үткәрәләр. Әйме, то есть без бит инде труд дәресләре дибез, әйме, шуның ише берләр. То есть аларны укыту була. Профориентация тоже шулай ук мәктәп бетерү алдыннан балаларга монда без агромастердан яки тагын бер инде известный предпринимательләрне чакырабыз. Август компаниясеннән нидән даже медицинскийларны алар суть профессии, то есть балалар, чтобы кая укырга теләгәннәрне определяться өчен монда балаларга укытабыз шул. Центр обучения рабочим профессиям инде монда сварщикка укыталар, тракторист, машинист правасы бирәләр, пешкечелеккә бирәләр. И переобучение бара монда нигә. Машина досапсыман машина праваларына тоже укыталар. Центр обучения дидек без монда нәрсә эшлибез. Например, августның механизаторларын бер ай буена укыттан, башта Россельмаштан специалистлар килеп укыттылар, регулировкалар диләрен комбайннарның, әйме. Прометаллар алып килделәр, пассивный комплекслар буенча өйрәттеләр. Анасы Барго компаниясе килде. Кемнәр белән эшлиләр инде, аларны без чакыртып, бөтен менә получается 60 механизаторны бер ай буена төрле һәрберсен универсальный солдат сыман итеп әзерләдек. Бу елдан инде Алла берсә үзебезнең Мислим районының техникум булып, анда юридический вопросларына калды. Шуңа кадәр икенче уку елында без Мислим политех техникумында әйләнәбез. Бездә инде монда 9-нчы класслардан 3 направление буенча пока шушы көннәрдә укытабыз. Повар-кондиторлар, машинист, трактористлар һәм сварщик белемнәрен алалар. Безнең инде монда килгән кичке якта укулар бер направление буенча ориентация аңлатабыз. Без бюджетны булмый инде. Үзебезнең
Кімнің тілегі бар, любой кіші келіп оқырға мүмкіндіктері бар. Мектептен башлап профориентация, мындан мектеплерге келіп, уже нәрсегедер үйреніп, шулай етіп мұсылманның оқыту өзегіне ейлендірген. İkinci kursta 170. kursta okuyayım. Benim bunların problemli kilerge bu kadavı yardımıyla APK aşağı kileriz. Mesela var производственное обучение, учебная практика. Учебная практика, расписание из науки. Біздің енді Мүслимдегі болған аграр күллиет 1977 жылдан ішлей. Һәм инде шул вакыттан берле безнең районга кирәкле кадрлар әзерлей. Бүген көндә бездә күллиеттә тракторчы машинист, пешекче һәм дә эретеп ябыштыручылар без әзерлибез. Һәрбер ни буенча, профессия буенча, һәрбер һөнәр алу буенча безнең күллиеттә югары дәрәҗәдә база ясалды. Монда инде әйтергә кирәк, 17 елда Хөкүмәтебез ярдәмендә, лично президентыбыз ярдәмендә, региональный бюджеттан финанслап, капиталь ремонт ясалды. Вот әйтсәң була инде бик зур суммага һәм 10 миллионнан артык сумга яңа оборудованиелар алынды. Мөслим районында кышчылык тармагы алга киткән дип әйткән идек инде. Кунакларга Шайка фермер хуҗалыгында күрсәттеләр. Ул 2006 елның апрелендә оешкан. Инде ферманың 9-нчы корпусы сафка басып килә. 2 йомырка саклау заводы, 4 бинада йомырка салучы тавыклар, берсендә бройлер чибиләре үстерәләр. Биредә эмбрионнар да җитештерелә. Әлеге эмбрионнар гриппка каршы вакцина ясау өчен Рязан өлкәсендәге Ford компаниясенә озатыла. Шул җирләрдән киләләр, даже Белоруссиянән хәтлек монда киләләр, именно шушы кросновалар өчен. Аның качествосы да әйбәт, направлениесе да әйбәт, более мясо яичный да, для фермерского хозяйства ясалган. Инде генә предприятиедә эшләсәк тә беренчедән хуҗа булырга кирәк. Хуҗа. Бүген дә хуҗа булса гына, гаилә булса гына, төпле гаилә булса гына, менә балалар белән, төпле гаилә белән эшләгәндә генә шушындай производстволарны алып барып була. Элеккеге система белән инде ул теге кемнекендер эшләп, нәрсәдер эшләп, кемдер хуҗа булып, анда директоры килеп китеп тора икән, андый вакытта ул беркайчан да бар чыкмый. Мин инде шуңа үдәбезне татар конкурсы кешеләренә үзләренең менә төпләп балалары белән бергә действительно предприятие или производство башлар икән. Иң яхшысы шул дими, шундый теләкләр белән, чтобы менә безнең җирлегебездә Татарстанны үстерергә кирәк һәр вакытта да. Мин инде сез инде Татарстанда гына түгел бит, башка төбәкләрдә дә яшисез. Бу үзебезнең төбәкләрне үстереп, менә үзебез шунда хезмәт куябыз икән, шуннан да әйбәте юк инде.